أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahiret seferi isimli kitabımızны укуны дәвам итәбез. Һәм бүген яңа темага керәбез. Ул атала Суалul малакайни лил мәйит. Ике фәрештәнең мәйеттән сорау алулары. Һәм шушы темага кагылышлы берничә хәдис килә. Ул хәдисләр бер-берсенә охшаган һәм аның кайберсе башкаларына караганда озынрак. Без аның барысын да иншаллаһ алып китәрбез, чөнки алар бер-берсен тулыландырып торалар. Кайбер хәдистә башка хәдисләрдә булмаган үзенчәлекләр килә, аерым мәгълүматлар килә. Шуңа күрә без аларның барысын да алачакбыз, гомуми аңлауны табу өчен. Ягъни үлгәннән соң нинди халәтләр була, ничек иттереп сорау алу була, шуны тулы рәвештә аңлап китү өчен. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك китерелә, Аллаһның илчесе әйтте ди: إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه إنه لا يسمع قرع نعالهم. Әгәр дәген колны, ягъни Аллаһның колы хакында сүз бара, әгәр дәген колны каберенә куйсалар, ягъни урнаштырсалар, ягъни җирләсәләр, һәм шуннан соң аның якыннары таралсалар, ягъни җирләгәннән соң кайтып китсәләр, таралсалар, ул аларның аяк тавышларын ишетеп калыр. أتاه ملكان فيقعدانه فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل محمد صلى الله عليه وسلم. Шуннан соң аның янына ике фәрештә килер, утырырлар һәм аңа әйтерләр: Син Мухаммад исемле шушы кеше хакында нәрсә әйтерсең? Дип аннан сорарлар. فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله. Әгәр дәген ул мөминнәрдән булган булса, әйтәчәк: шәһадәт китерәм, таныклык китерәм, ул Аллаһы Тааляның колы һәм илчесе. فيقال له انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله تعالى به مقعدا من الجنة. Шуннан соң аңа әйтәчәкләр: үзеңнең утта булачак урыныңа кара, Аллаһы Тааля аны җәннәттәге урының белән алмаштырды. Фаярахума җамиан. Һәм ул аларның барчасын да күрәчәк. Ягъни утта булачак урынын да күрәчәк. Әгәр дә Аллаһка итагать итмәгән булса, аның барачак урыны ут булыр иде. Әлбәттә, ул шушы урынын күрәчәк һәм шушы урын белән алмаштырган, ягъни җәннәт урынына алмаштырган җәннәт урынын дагын күрәчәк. أما المنافق والكافر فيقال له ما كنت تقول في هذا الرجل. Әгәр дә ул мөминнәрдән булмаса, мунафиклардан, ике йөзле кешеләрдән яки кәферләрдән булса, аңа да әйтәчәкләр: син шушы кеше хакында нәрсә әйтерсең? Дип аннан сораячаклар. فيقول لا أدري كنت أقول ما يقوله الناس. Белмим, дип җавап кайтарыр, кешеләр әйтә торган сүзләрне әйттем. Кешеләр әйтә торган сүзләрне әйттем. فيقال لا دريت ولا تليت. Һәм аңа җавап кайтарып әйтәчәкләр: белмәдең һәм укымадың. Белмәдең һәм укымадың дип аңа җавап кайтарачаклар. Ва юдрабу بمطاريق من حديد ضربة بين أذنيه. Һәм аңа ике колагы арасына ике колагы арасына тимердән булган чүкеч белән шуның хәтлек сугу белән сугарлар. Фаясиху сайхатан ясмауха ман ялихи илля сакалайн. Хәтта аның тавышын кешеләрдән һәм җиннәрдән калган барча якын тирәдә булган җан ияләре дә ишетерләр. Бу Бухари җыентыгында килә торган хәдис. Әгәр дә шушы хәдискә әз генә тукталып китсәк, фәрештәләр һәр кеше янына да киләләр. Мөмин кеше булсынмы ул, яки кәфер кеше булсынмы, һәр кеше янына да ике фәрештә киләчәк һәм дә сорау алачак. Һәм шушы хәдистән аңлашылганча, алар сораячаклар, сиңа җибәрелгән кеше кем ул? Шушы кеше хакында нәрсә әйтерсең? Дип алар шушындый сорауны башлаячаклар. Әгәр дә мөмин кеше булса, ул әйтәчәк, ул Аллаһның илчесе, Аллаһы Тәгаләнең колы дип әйтәчәк һәм шул вакыт инде аңа күрсәтәчәкләр аның урынын. Һәрбер кешенең ике урыны бар, һәрберебезнең бар җәһәннәмдә урыныбыз, утта урыныбыз һәм һәрберебезнең бар җәннәттә урыны. Әгәр дә кеше Аллаһ кушканча яшәсә, итагать итсә, Аллаһы Тәгалә аның җәһәннәмдәге урынын җәннәттәге урынга алмаштырачак. Әгәр дә итагать итмәсә, җәннәттәге урынын киресенчә җәһәннәмгә алмаштырачак. Һәм бу хәдистән шуны аңлый алабыз: бу дөньяда кешеләр шундый сүзләр әйтәләр иде, мин дә шундый сүзләрне әйтермен, дию ул әлбәттә файда китермәячәк кыямәт көнендә. Һәм кабердә сорау алган вакытта кешеләр әйткән сүзне әйтү ул әлбәттә файда китерми. Әгәр дәген син аны үзең чынлап торып ышанмаган булсаң. Һәм әлбәттә тагын бер файда ала алабыз шушы хәдистән. Ул вакытта әгәр дә кеше имансыз була икән, аның инде газабы, аның инде җәзасы кабердә үк башланып китә. Кабердә үк башланып китә һәм хәдистә китерелә ул тимер чүкеч диеп. Шушы чүкеч белән суксалар, аның тавышын барча булган җан ияләре дә ишетерләр иде, иллә дә мәгәр кешеләрдән һәм җеннәрдән кала. Һәм шушыңа охшаган тагын бер хәдис бар. Ул шушы әз без алган хәдисне тулыландырып тора. Ан Әби Һурайра радияллаһу анһу анин нәби саллаллаһу алейхи ва саллям кал. Абу Һурайрадан китерелә, пәйгамбәребез әйтте ди: Иннал мәйит ясиру илал кабри. فيجلس الرجل الصالح في قبره غير فزع ولا مشغوف. Дөреслектә мәет ул каберенә урнашканнан соң аның янына изге хәерле кеше килер. Аны куркытмыйча һәм дә аның котын алмыйча. Thumma yuqalu lahu fima kunt. Син нәрсә эшләдең? Нинди халәттә булдың диеп шушы кеше аннан сорар. Фаякулу кунту фил ислам. Җавап кайтарып әйтәчәк шушы кеше: Мин ислам динендә идем. Мин ислам динендә булдым диеп әйтер. Фаюкалу ма хазар раҗул. Бу нинди кеше диеп сорар. Фаякулу Мухаммад Расулуллаһ. Җаана бил бәйинати мин индиллаһи фасаддакнах. Ул Мухаммад Аллаһның илчесе дип әйтер. Безгә Аллаһ тарафыннан дәлилләр белән, аятлар белән килде һәм без аңа ышандык, иман китердек. Фаюкалу лаху хәл раайталлаһ. Шуннан соң бу кеше аннан сорар: Син Аллаһны күрдеңме? Дияр. Фаякулу ла. Юк, дип җавап кайтарыр. Ма янбагый ли ахадин ан яраллаһ. Бер кем дә Аллаһны күрә алмый, дип җавап кайтарыр. فيفرج له فرجة قبل النار فينظر إليها يحطم بعضها بعضا. Шуннан соң бер ярык ярылып, шушы ярык аша ул җәһәннәмдәге утны күрер. Һәм ул ут берсен-берсен ашаган халәтен күрер. Ягъни ут үз-үзен ашый, бер-берсен ашый. Шушындый халәттәге җәһәннәм утын күрсәтерләр. Фаюкалу лаху унзур иля ма вакака Аллаһ. Һәм аңа әйтелер: Кара, Аллаһы Тәгалә сине нәрсәдән саклады? Менә кара, Аллаһы Тәгалә сине нәрсәдән саклады, нинди ут газабыннан сине саклады, диярләр. ثم يفرج له فرجة قبل الجنة فينظر إلى زهرتها وما فيها. Шуннан соң башка ярык ярылыр һәм аннан ул җәннәтнең чәчәкләрен һәм андагы булган хәерлелекләрне, матурлыкларны күрер. Фаюкалу лаху һаза макъадук. Һәм аңа әйтелер, менә бу синең барачак урының булыр, диелер. Ва юкалу лаху алал якини кунт ва алейхи мит ва алейхи туб'асу инша Аллаху Тааля. Һәм аңа әйтерләр, син иманыңда ныклы булдың, чынлап торып ышандың һәм шушы халәтеңдә үлдең һәм шушы халәтеңдә кубарылырсың, инша Аллаһ, Аллаһ теләсә, дип әйтәчәкләр. Бу изге кешенең халәте булды. ويجلس الرجل السوء في قبره فزعا مرعوبا فيقال له فيما كنت. Һәм хәерсез кеше шулай ук кәфирнең кабере янында аны куркытып, аның котын алып пәйда булыр, барлыкка килер һәм дә аннан сорар: Нинди халәттә булдың син? Дияр. Фаякулу ла адри. Белмим, нинди халәттә булганымны, диеп әйтер. Фаюкалу лаха ма хазар раджул. Бу нинди ират, диеп аннан сорарлар. Фаякулу сами'ту an-наса якулуна каулан факултуху. Мин кешеләрнең аның хакында нәрсәдер әйткәннәрен ишеттем һәм үзем дә алар әйткән шикелле әйттем. Ягъни алар әйткән сүзләрне кабатладым. فيفرج له فرجة قبل الجنة فينظر إلى زهرتها وما فيها. Һәм шуннан соң аңа дагын ярык ярылыр һәм ул җәннәттәге нигъмәтләрне, аның андагы чәчәкләрне, андагы матурлыкларны күрер. فيقال لها فيقال له انظر إلى ما صرف الله عنك. Һәм аңа әйтерләр, менә кара, Аллаһы Тәгалә сине нәрсәдән читләштерде. Менә Аллаһы Тәгалә сине нәрсәдән ераклаштырды, шушы нигъмәтләрне кара, дип аңа әйтерләр. ثم يفرج له فرجة قبل النار فينظر إليها يحطم بعضها بعضا. Шуннан соң башка ярык ярылып, аңа ут газабын күрсәтерләр, утның бер-берсен ничек иттертеп ашаганын һәм фаюкалу һаза макъадук. Һәм әйтерләр, менә бу синең барачак урының булыр, диярләр. Аля шакки кунт, син шикләндең, дөньяда яшәгән вакытта Аллаһның барлыгына, берлегенә шикләндең, ва алейхи мит, һәм шушы халәтеңдә үлдең, шикләнгән халәтеңдә үлдең, ва алейхи туб'асу инша Аллаһу Тааля. Һәм шушы халәтендә син кубарылырсың, Аллаһ теләсә, дип аңа әйтәчәкләр. Һәм шушы хадистән дә шундый файдалар алырга була. Әгәр дәген кеше үлә икән, хәерле кеше булса, әлбәттәген аңа хәерле кеше рәвешендә киләчәкләр, фәрештәләр һәм дәген аннан сорау алачаклар. Ләкин сорау алу ул һәр вакытта дагын дурфа формада булачак, ягъни кискен, җитди, шушындый көчле формада сорау алачаклар. Хәтта кеше изге кеше булса да, яки ул хәерсез кеше булса да, сорау алу ул каты формада булачак, авыр форматта булачак. Әгәр дә хәерле кеше булса, ул әйтәчәк, сез әйтә торган кеше ул Мухаммад пәйгамбәр, Ул безгә килде, Аллаһы Тәгаләнең аятларын алып килде һәм без аңа иман китердек, аңа ышандык, ул Аллаһның илчесе дип әйтәчәк. Әгәр дә хәерсез кеше булса, кәфер кеше булса, кешеләр нәрсәдер әйтеп йөрделәр аның турында, мин дә шушы сүзләрне әйтеп йөрдем, шушы ул шундыйрак кешедер дип инде кешеләр әйтә торган сүзне кабатлаячак. Һәм әлбәттә инде һәр икесенә дә күрсәтәчәкләр, аның була торган урынын җәннәттәге һәм җәһәннәмдәге урыннарын күрсәтәчәкләр. Әгәр дә итагать иткән булсаң, менә бу синең җәннәттәге урының булыр иде. Әгәр дә итагать итмәгән булсаң, бу инде синең барачак урының булыр диеп, шушы һәр икесенә дә аны күрсәтәчәкләр. Һәм монда җәһәннәмнең сыйфатын китергән вакытта хәдистә килә, ул яхтуму бa'duha ba'da дип китерелә хәдистә. Ягъни тәрҗемә кылсак, ул берсен берсен ашый диеп без аны тәрҗемә кылдык. Һәм җәһәннәмнең бер исеме булып тора, ул да булса аль-хутамah. Аль-хутамah дигән шушы җәһәннәмнең бер исеме бар. Ни өчен шулай атала дигән вакытта алимнәр әйттеләр, җәһәннәм ул үзенә эләккән һәрбер нәрсәне җимерер. Үзенә эләккән һәрбер нәрсәне юкка чыгарыр, аны ваклар, аны җимерер, аны ашар. Шуңа күрә ул шушындый исем белән аталды, җимерүче, ягъни аны юкка чыгаручы дип аталды диделәр. Ягъни җәһәннәмнең бер исеме булып тора шушы Әл-Хутама дигән исеме. Һәм шулай ук башка өченче хәдисне алыйк, монысы әлбәттә озын хәдис, һәм шушы хәдистә без әле генә алган хәдистә булмаган шушындый мәгълүматлар да бар. Ан Бара бин Азиб радияллаһу анху قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Бара бин Азибтән килә, ул әйтте, без пәйгамбәребез белән ансарлардан булган бер кешенең, бер ир-атның җеназасын укыдык. فانتهينا إلى القبر ولما يلحد فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مستقبل القبلة. Һәм без аны каберенә килеп җиттек, ягъни каберенә алып килдек ул кешене, һәм дә аны ләхеткә урнаштырганнан соң, ягъни кабергә төшергәннән соң, Аллаһның илчесе утырды, кыйбла ягына карап, кыйбла ягына юнәлеп. وجلسنا حوله وكأن على رؤوسنا الطير. Һәм без дә аның янына, ягъни пәйгамбәребез янына утырдык. Безнең өстебездә кош булган шикелле. Өстебездә кош булган шикелле шушындый халәттә аның янына утырдык. Ягъни нәрсәне аңлата ул? Баш өстебездә кош булган дигәне, ул шундый гыйбарә, селкенмичә, ягъни пәйгамбәребезнең янында утырдык. Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләрен тыңлау өчен бер нәрсә әйтмичә, селкенмичә, сөйләшмичә шушындый тыныч халәттә утырдык дигәнне аңлата. وفي يده عود ينكت في الأرض فجعل ينظر إلى السماء وينظر إلى الأرض. Һәм аның кулында бер таяк бар иде ди. Пәйгамбәребезнең кулында ул бер күккә карый, бер җиргә карый. وجعل يرفع بصره ويخفضه ثلاثا. Өч тапкыр шулай эшләде. Күккә карады һәм җиргә карады. Күккә карады, җиргә шулай өч мәртәбә кабатлады ди. فقال استعيذ بالله من عذاب القبر. Шуннан соң ул безгә мөрәҗәгать итеп әйтте: Аллаһы Тәгаләдән сыгыныгыз кабер газабыннан. Ягъни Аллаһы Тәгаләгә кабер газабыннан сыгыныгыз, кабер газабыннан ярдәм сорагыз диеп ул безгә әйтте. 2 яки 3 мәртәбә диде. ثم قال اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ثلاثا. Шуннан соң ул 3 мәртәбә дога кылды һәм әйтте: Әй Раббым, мин кабер газабыннан сиңа сыгынам. Әй Раббым, мин кабер газабыннан сиңа сыгынам дип шушы доганы 3 тапкыр кабатлады. ثم قال إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه. Шуннан соң ул безгә әйтте: әгәр дәген мөмин мөселман үлем халәтендә икән, аның янына күктән ак битләре, ак битле булган фәрештәләр киләчәкләр, төшәчәкләр. Ягъни битләре ак булган фәрештәләр төшәчәкләр. Кәннә вуҗухахум аш-шамс. Аларның битләре, аларның йөзләре кояшныкы шикелле булыр. Ва маахум кафанун мин акфанил җәннәһ. Һәм аларның үзләре белән бергә җәннәттән кәфен булыр. Ва хунутун мин хунутил җәннәһ. Һәм җәннәттә җәннәттән исле май да алып килерләр. Хәтта яҗлису минһу муддал басар. Һәм аның карашы тирәсендә алар утырырлар. Thumma yaji'u malakul maut hatta yajlisa 'inda ra'sih. Шуннан соң үлем фәрештәсе килер һәм ул шушы үләргә яткан кеше кешенең башы янына килеп утырыр. فيقول أيتها النفس الطيبة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. Әй хәерле булган җан, Раббыңның мәгъфиратына, гафу итүенә һәм дә ризалыгына чык, дияр. قال فتخرج تسيل كما تسيل القطر من السقا. Һәм аның җаны шундый халәт белән чыгар, савыттан ничек тамчы тама, шушындый халәттә аның җаны чыгар. فيأخذها حتى إذا خرجت روحه صلى عليه كل ملك بين السماء والأرض. Һәм шуннан соң аны чыкканнан соң шушы җанын алырлар һәм күкләрдә, күк белән җир арасында һәм җир күкләрдә булган барча фәрештәләр дә аңа салават әйтерләр. Ягъни ул җанның гафу итүен Аллаһ Тәгаләдән сорарлар. وفتحت له أبواب السماء ليس من أهل باب إلا وهم يدعون الله أن يعرج بروحه من قبلهم. Һәм аңа барча булган җәннәт ишек, барча булган күк ишекләре ачылыр шушы җанга, һәм һәрбер күктә булган фәрештә дәген теләр шушы ачык ишекләрдән аның яныннан үтеп китүен. فإذا أخذها روحها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذها فيجعلوها في ذلك الكفن. Һәм инде аның шушы җанын алганнан соң шушы кәфенгә төрерләр һәм шушы исле майларны җәннәттән алып килгән исле майларны сөртерләр. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. Һәм аның җаны шуның хәтле хуш исләр белән хуш исләр таратыр, җир йөзендә нинди хәерле хушбуй исен табып була, менә шушындый хәерле хушбуй исендә аның җаны чыгар дип әйтте. قال فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملك من الملائكة إلا قالوا ما هذا الروح الطيب. Һәм һәрбер фәрештә дәген күк фәрештәләре шушы җанны күрүгә әйтерләр, бу нинди хәерле җан, бу нинди хәерле җан соң диеп сорарлар. فيقولون فلان بن فلان بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا. Бу фулан кеше, фулан кеше дип аның исемен әйтерләр һәм дөньяда вакытта аның турында әйтелгән иң хәерле исемнәре белән аны мактарлар. Ягъни дөньяда булган вакытта кешеләр аның турында нинди хәерле сүзләр әйттеләр, ничек аны мактадылар, нәкъ шундый сүзләр белән, иң хәерле сүзләр белән, исемнәр белән аны мактарлар. Шуннан соң хәтта янтаһи бихи иля ас-самаи ас-сабиа, һәм җиденче күккә хәтлек ул барып җитәр. Ягъни мактыйлар аны, җиденче күккә хәтлек шушы макталган халәттә ул барып җитәр. Фаякулуллаһу азза ва җал уктубуху китаба абди фи аллиин. Шуннан соң Аллаһы Тәгалә әйтәчәк, минем колымның исемен Аллиин китабына языгыз, дияр. Һәм Коръәндә килә: "Ва ма адрака ма иллиюн, китабун маркум, яшһадухул мукаррабун". Нинди нәрсә соң ул, нинди китап соң ул иллиюн дигән вакытта тәфсир галимнәре төрле фикерләрне әйттеләр. Һәм Ибн Аббас аны әйтте: "Лаухум мин зубарҗад хадраун муаллакун бил арш". Ибн Аббас әйтте, ул зубарҗаттан булган тактадыр, яшел төстәдер һәм ул Аллаһның аршы белән бәйләнеп куелган. A'maluhu a'maluhum maktubатун фиха. Һәм анда аларның гамәлләре, кылган эшләре язылган булыр, диде. Һәм Катада исемле галим әйтте: "Әл-иллиин фис-самаис сабиа тахтал арш". Ул җиденче күктә булган бер китаптыр. Ул Аллаһы Тәгаләнең аршының астындадыр, диде. Ва кыйла иллиюн алал амкина. Һәм башка галимнәр әйттеләр, ул иң бөек урында, иң югары урында булган китаптыр, диделәр. Ягъни изге кешеләрнең исемнәре һәм изге кешеләрнең, хәерле кешеләрнең кылган гамәлләре языла торган китап ул Иллиюн дигән китап һәм ул җиденче кат күктә Аллаһы Тәгаләнең гарше астында була торган шушы китап. Ягъни җәннәткә керә торган кешеләрнең исеме язылган китап дип аны аңларга була. فيكتب كتابه في عليين ثم يقال أعيده إلى الأرض فإني وعدتهم أني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. Һәм шуннан соң аның исемен шушы китапка язырлар, җәннәткә керүче хәерле кешеләрнең исемлеге арасына язырлар һәм әйтелер: минем колымны җиргә кайтарыгыз, дөреслектә мин аларга вәгъдә кылдым, мин аннан җирдән аларны барлыкка китерермен һәм аңа кире кайтарырмын һәм аннан кире кубарып чыгарырмын диеп мин аларга вәгъдә бирдем, дияр Аллаһы Тәгалә. Кала фаяруддуху илал ард ва туаду рухаху фи җасадих. Шуннан соң аның җаны җиргә кайтарылыр һәм аның тәненә керер, ягъни кабердә булган тәненә кушылыр, диде. قال فإنه يسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين. Һәм ул аны җирләп китүче кешеләрнең аяк тавышларын ишетер. Ягъни аның дусларының, якыннарының, җирләргә килгән кешеләрнең өйгә кайтып китеп барган аяк тавышларын ишетер, диде. فيأتياه ملكان شديدان الانتهار فينتهرانه ويجلسانه فيقولان له من ربك. Шуннан соң бик дорфа халәттә ике фәрештә килер һәм дәген аннан бик каты сорау алырлар. Кем синең Раббың, диярләр. فيقول ربي الله. Минем Раббым Аллаһ, дияр. فيقولان له ما دينك. Синең динең нинди, диярләр. فيقول ديني إسلام. Минем динем ислам, дияр. فيقولان له ما هذا الرجل الذي بعث فيكم. Сезгә килгән кеше кем ул, диеп сорарлар. فيقول هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ул Аллаһның илчесе дип җавап кайтарыр. فيقولان له وما أعلمك. Аның сезгә килгән илче икәнлеген, Аллаһның илчесе икәнлеген каян белдең, диеп шушындый сорауны бирерләр. فيقول قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. Аллаһның китабын укыдым, иман китердем һәм ышандым, дияр. فينتهره فيقول من ربك ما دينك من نبيك وهي آخر فتنة تعرض على المؤمن. Һәм инде аның шушы сорауларына җавап биреп бетергәнен дә көтеп тормыйча, аны бүлдереп, каты тавыш белән икенче сорауны бирерләр, өченче сорауны бирерләр. Шулай тертеп аның һәрбер кешедән дәген сорау алачаклар һәм бу иң соңгы фитнә булачак мөмин өчен. Мөмин мөселман өчен менә бу ике фәрештәнең сорауларына җавап бирү ул иң ахыргы фитнәсе аның булачак мөмин кешенең, ягъни иң ахыргы фитнә шушы булачак. Юсаббитуллаһу аллазина аману бил каули сабити фил хаяти дунья ва фил ахирah. Аллаһы Тәгалә әйтте, дөреслектә Аллаһы Тәгалә иман китергәннәрне ныклы сүз белән дөньяда вакытта һәм ахирәттә ныгытыр. Ягъни ныклы сүз ул ла илаһа иллаллаһ кәлимәсе диделәр. Ягъни шушы авыр вакытларда кабердә сорау алган вакытта Аллаһы Тәгалә мөмин кешене ныгытыр. Мөмин кешегә ныклык бирер, мөмин кешегә җавап бирергә Аллаһы Тәгалә шушындый мөмкинчелекне бирер, дөрес иттертеп, каушамыйча, курыкмыйча, шушы авыр сорауларга җавап бирергә Аллаһы Тәгалә ныклык бирер, диде. فيقول ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد فينادي مناد من السماء أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة. Шуннан соң күктән тавыш ишетер, ишетелер, минем минем колым дөрес сүзләрне әйтте, аңа җәннәттән җәннәт нигъмәтләрен аңа түшәгез, ва албисуху минәл җәннәти вафтаху лаху бабан иләл җәннә. Һәм аңа җәннәт киемнәрен кидерегез, һәм аңа җәннәтнең ишеген ачыгыз, диярләр. Һәм соңгысы фәяти мин рухиха ва таййибиха ва юфсаху лаху фи кабрихи мудда басарих. Һәм аңа шушы җәннәт нигъмәтләрен алып килерләр, андагы булган хуш исле, хуш исле майларны алып килерләр һәм аның каберен карашы җиткән арага хәтлек аны озынайтырлар, шушы арага хәтлек аның каберен сузарлар, диде. Ягъни бу бик озын хадис, әлбәттә бу әле аның бер яртысы гына, ягъни мөминнең халәте хакында, һәм әлбәттә шушы хадистән дә бик күп файда ала алабыз. Иң беренче пәйгамбәребез ул безгә әмер итеп калдырды, шушы кешене җирләгәннән соң Аллаһы Тәгаләдән, Аллаһы Тәгаләгә сыгыныгыз, дөреслектә кабер газабы хак, диде. Ягъни кабер газабыннан Аллаһы Тәгаләгә сыгыныгыз, диде. Ягъни беренче файда ала алабыз, кабер газабы ул хак. Кабер газабы дигән нәрсә ул бар, ул андый нәрсә булачак һәм барыбыз да шушы кабер газабыннан Аллаһы Тәгаләгә сыгынырга тиешбез. Я Раббым, мине кабер газабыннан имин кыл диеп, гарәпчә белмәсәк, үзебезнең телебездә булса да Аллаһы Тәгаләдән сорарга, Аллаһы Тәгаләдән ялварырга кирәк шушы кабер газабыннан имин булуны. Һәм ул үзе дә пәйгамбәребез шулай тертеп кабер газабыннан Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорады. Һәм шулай ук башка хәдисләргә караганда әз генә тулыландырып килә, шушы хәдиснең үзенчәлекләре бар. Ул да булса кешенең җанын алганнан соң 7-нче күккә алып менәчәкләр һәм дә аның исемен язачаклар Аллиин исемле китапка. Аллиин, ягъни изге кешеләрнең исемнәре һәм аларның кылган гамәлләре языла торган, ягъни җәннәткә керә торган кешеләрнең исемнәре языла торган шушы китапка аларның исемнәре язылачак. Һәм шуннан соң инде ул кире кабергә кайтарылачак. Һәм кабергә кайтарылганнан соң аннан ике фәрештә бик каты иттертеп сорау алачаклар һәм менә шушы сорау ул инде иң ахыргы фитнә булачак, иң ахыргы авыр сынаулар булачак мөмин кеше өчен һәм шушы сораудан соң инде башка фитнә булмаячак. Башка фитнә булмаячак. Һәм бу хәдистә тагын бер сорау да артык, тагын бер башка сорау да килә. Синең пәйгамбәрең кем дигәч, бу кеше турында нәрсә әйтерсең дигәч, ул Аллаһның илчесе дигәннән соң, аны каян белдең Аллаһның илчесе икәнлеген дигән шушындый өстәмә сорау да бу хәдистә килә. Ягъни аның Аллаһның илчесе булуын, аның пәйгамбәр булуын син каян белдең дигән шушындый өстәмә сорау килде шушы хәдистә. Һәм бу вакытта әлбәттә кеше югалып калырга тиеш түгел. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә ныклык бирсә, ул әйтәчәк: "Мин Аллаһның китабын укыдым, Коръәнне укыдым һәм иман китердем, Коръәндәге булган сүзләргә иман китердем һәм ышандым" дип инде ул кеше җавап бирәчәк. Шуңа күрә без әлбәттә укырга тиешбез, өйрәнергә тиешбез. Кешеләр әйттеләр, мин дә шулай әйтәм диеп инде алай әйтү безгә әлбәттә кыямәт көнендә, кабердә вакытта файда китерми. Әгәр дә без чынлап торып ышанмаган булсак, әгәр дә безнең Күңелдә нинди дә булса берәр шик булган булса, чынлап та шулай микән? Башкалар бит башкачарак әйтәләр. Әгәр дә шушындый шикләр була икән, әлбәттә, без мондый сораулардан котыла алмыйбыз, мондый фетнәдән имин була алмыйбыз. Шуңа күрә безнең иман көчле булырга тиеш, ныклы булырга тиеш, ышанырга тиешбез, чынлап та ул Аллаһы Тәгаләнең колы һәм иң хәерле, иң дөрес дин ул Аллаһы Тәгаләнең дине, ислам дине һәм безнең Раббыбыз ул Аллаһ. Без аны чын мәгънәсендә ышанып, аны чын мәгънәсендә үтәп яшәсәк, иншалла, Аллаһы Тәгалә безгә ныклык бирер, авыр вакытта, кабердә булган вакытта дөрес иттереп җавап кайтарырга Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм шушында сөйләгәннәр буенча һәм барчаларыбызга да гыйбрәтләнеп, файдалар алып, дөньяларыбызны, тормышларыбызны дөресләп яшәргә Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.